И. И. И harfi sening, I harfi. Aysaf sen. A. G. Ana уже aldılar. I, A, G. Yaxşı. Hayda Ilnazdan başlayırız değil mi? Biz nechik redden barabız. Ul bir söz aytdi, ondan soň Aysaf, yo'q, başta Ilnaz bilan. Ilnaz сөйләшә. Ilnaz, менә хәзер сиңа Зөлфәт сораулар бирәчәк. Син бары тик шушы сорауларга И хәрефеннән башланган сүзләр белән җавап бирергә тиеш. Рус сүзләре. Татарча юк инде, татарча. Әгәр дә татар сүзне Атаң-анаң Илназ дип кушкан бит. Алмаштырып булмаса ярый инде, искәрмә буларак. I harfiне генә башланган. Башлап карадык, әйдә. Кем? Илназ. Кем белән? Илсур белән. Кайшан. Кайшан. Илдә. Юк, Илдән. Илдә, ярар. Иртән. Иртән кайда? Илдә. Илдә. Нишләгәннәр? Интектеләр булар. Интеккәннәр. Ярый, интектергәннәр дә. Интеккәннәр. Кем күргән? Илгиз күргән. Әйбәт. Илгиз күреп торган. Һәм Илгиз нишләгән аннары? Илгиз. Шуны күргәннән соң. Интеккән. Яхшы. Киттек әйдә Айсаф синең белән. Синең А харфы. Кем? Айсаф. Кем белән? Айдар белән. Кайшан. Айның уртасында. Кайда? Абзарда. Нишләгәннәр? Айга караганнар. Кем күргән? Айрат күргән. Яхшы, киттек алга таба. Айдар әйдә, кем? Синең ни харф? Г харфы. Г. Кем? Галим. Аха, кем белән? Гражданнар белән. Кайшан. Ничек? Кайшан. Кайшан. Г. Годом ранее. Г. Гомер барышында. О, мотор гомер барышында әйбәт. Кайда? Газанда. Нишләгәннәр? Газонда диргә инсен. Газон кискәннәр. Нишләгәннәр? Ярар. Һәм кем күргән? Кем күргән инде? Газраил ди. Гөлбану дигән, Гөлбану күргән. Ленарның да бер харф сөйлисе килә. Булды, рәхмәт. Булды, рәхмәт егетләр. Афәрин егетләр. Ярар.